Рухи нигезебезгә кайтуның бер чагылышы булган мәхәббәт мәчетләребез белән бүген районның һәр авылында диярлек сокланырга мөмкин. Чыннан да, мәчетләр күзләребезне куандырып, тирә-ягыбызны бизәп торучы кырылмалар гына түгел, аларда халкыбызның шал тарихы, шатлыгы, хәсрәте, рухи мәдәниятебезнең бай сәхифәләре чагылыш тапкан. Алардан иман, нур бөркелә. Иске Кулатка районының Яңа Зимница авылындагы иман йорты да үзенә әллә кайдан тартып тора. Бүген 3 июль көнне әлеге авылда гаять шатлыклы тантана булып үтте. Мәчет ачылуга 30 ел тулды. Туган авылыма Рушан хәзрәтнең кунак итеп чакыруын аеруча җылы кабул иттем. Һәм дә инде яраткан шөгылемне искә алып, гомерлеккә истәлек итеп әлеге видео язманы төшерергә булдым. Мәчет янына килеп төшүгә күңел әллә ничек шатлана. Тирә-ягы матур җиһазланган яшеллеккә күмелгән Аллаһ йортына капканы ачып кирдем. Шак-шак кына артымнан басып, авылдаш егетем Иршат Адылхан улы Ибраһимов атлады. Мәчеткә таба ул да юл ала. Аның бу йортка беренче тапкыр гына керүе түгел икәне аңлашыла. Ачкычның да кайсы җирдә ятканын, ничек ишекләр ачылганын бу яшь кешенең белүе дә куандырды. Ниһаять, туган авылымда ислам динен куәтләп, яши белүче яшьләр барлыгын билгели бу. Манарадан искә күтәрелеп авылыма карадым. Яшәдең дә, яшәрсең дә син изге Ишан хәзрәт Хәбибулла хан Сәвәров авылы. Әйе, әлеге изге исем белән туган авылым тирә-якта гына түгел, бөтен Россия буена да танылган. Шушында җирләнгән изге кабристанга төрле төбәкләрдән еш кына дин кардәшләребез килеп тора. Бүген дә бәйрәмебезне уртак итәргә әкрен генә кунаклар агыла. Районыбызның бар авыллары имамнары, авылдашлар, мөхтәрәм Ульяновск мөфтие Илдар Хаҗи, мөхтәсибебез Фәһим хәзрәт, район башлыгы Лилия Фуат кызы Богданова, зур ширекли Талияти, хәтта Мурманск ягыннан хәзрәтләр дә биредә кунакта. Аларның һәммәсен каршылаганда да аралашып белгердек. Барысы да алар бер үк теләк, бер үк нияттә килгәннәр икән. Бүген ата җыелабыз Аллаһ уста 30 ел мәчетебезгә. Шул тантаналы нигә көнгә киләбез ата бөтенебез имамнарны ярабы Илдар Хаҗига килгән тиешкәдер. Аллаһ уста ширкәледән хәзрәтләр районыбызда хәзрәтләр ярабы авылыбыз халкы шул мәҗлесне саугына Раббым яхшы гына үзләргә насип кылсын дип һәммәбезгә әҗр савапларга ирешеп, хатимнар укып ярабы, дивалар кылып ярабы, изге эшлебезне шулай итәргә башкарга насип etsin һәммәбезгә дә мәҗлесләр уздырып, әҗр савапларны алып һәммәбезгә дә китәргә насип etsin ярабы. Амин ярабби, Раббана атина фид дунья хасанatan амин Аллаһ. Зур бәйрәм инде бу безнең. Сезнеке бездә дә булды, без үзебез туры утырдык, 30 ел ул мәчет. Зур не бәйрәм. Алла кушса шулай озак кына шул мәчет эшләсен иде, дингә тартсын халыкны барысында. Алланың рәхмәте бар. Шунда халык йөреп дингә тартылыр бәлки. Әгәр шундый мәҗлесләр җыярга, Ходай ясыны саулык һәммәбезгә дә бирсен, дөньяларга тынычлык бирсен, инде бик рәхмәт узган хәзрәт. Мәчеткә 30 ел үтте. Elhamdülillah şükür ve tabi meclisimiz bizim avulda içeriye yaxşı gına şulay Allah Teala içinlik bilsin, kolay bilsin. Havun şu meclisimiz ütkeliğe. Biz rahmetine karar gelgen için biz şadbıyız. Kolay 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 kileşeklerden nasip kileşek güngel bilirler kadar kadar nasip isterler görüşürge birge rahmet. Dünyalarda Allah Teala tinçlik versin, dünyalarda tinçlik versin. Suğuşlar tutar bismillah. Elhamdülillah Rabbil alamin ala nimeti liman. Elham nimeti İslam, elham nimeti Kur'an. Elhamdülillah lezi ca'ana min ümmeti eskur eleme heden sabil ahli yakın. Rabbim yesir ve la tasir Rabbim tenbiha. Rabbena atina fi dünya hasen ve hulukta hasen. Vakine azabana bi ahmet arhamar rahimin. Amin. Tanış bulsun havalar. Hem de şılay Rabbim tanışlıkta şılay görülüp yaşarga nasip etsin. Allah Teala zimi şecirlerinde. Kardeşler bilen görüşüp de şatlıkta, isenlikte, sağlıkta şılay hürmetli meclislerini ütkərgə Xuday Teala nasip etsin. Çastarak da. Rahim Rabbim doldurun şatlıklı beyramlarımızda da meşitebizge 30 yıl. Var senin kardeşlerimiz de şatlıklı beyramları tebrik etem. Bütün dünya izgi teraklar izgi isenlikte, sağlıkta Rabbim şu bütün kardeşlerimizni
Шул мәчет юлынан айырмасын шул кунакларыбыз килә аларга да безне хөрмәт итеп килгән өчен, олылап килгән өчен барча рәхмәтләребезне җиткерәбез. Барчаларыбызга исәнлектә, саулыкта, шатлыкта, күп мәртәбәгә шул безнең пәйгамбәребезне каршыларга насыйп итсен инде Раббим. Girdik Kurban Meclisi'ne. Bir rahmet şul Zemişe'nin şul eligi imamga da bir rahmet halık nevata bir gelip alıp bara bizni devata çakırıp hürmetçilerge şul niyet kılgan indi barı bulunda rayonuna geçtirip şul imamların hürmetçilerge şul bizde cihildik şul mecliske Rabbim çalgın kurbanlarını kabul edip, şu meclislerini de kabul bulsun Rabbim. Gelecekte yaşlar birgelep, yaşlılıkta, sağlıkta, sınırlıkta, gençte, sağlıkta, sevinçte, barı biz kadar birge yaşarga nasip etsin Rabbim. Yani Zimnistik halkın tebrik ederiz, mescidimizge 30 yıl dolu hürmeti bilen bütün Zimnistik halkına sağlık, selametlik dileriz. Odağının rahmeti olsun, her vakit üzerine bela kaza kilmesin, tanış kırattasınlar hürmetiyle. Siz kasayaktan bulasınız, tagın bir taptır. Yuvarı terişkadandır. Rahmet, uzağız rahmet. Biz kaçanda yapılmasın, her vakitte de açık bulsun ışıklar. Allah'ım amin, rahim etiniz. Bizden telek birgine, şu mescitte sokmağına ölen üstmesin, mescid dolu bulsun bir şey. Yaş alanlar tavşı istesin mescitte bizatiline. Azan tavşı gününe 5 mertebe işletilsin. Есть mescid tavan tavşı işletilse, значит mescidin devamı bula. Şu bizden telek. 30 yıl tegel, tağın 50 yıldan da bizge kelip şunda bayramlarga Allah nasip eylesin. Bu mescidga birinchi tapkır kelip kirganingni hatırlaysingmi? Men bir hatırlayayım. 2005-yılını birinchi mertebe kelibim şulay bo'ldi. Merhum Tuğuş babay o'zi boraydi bizni Kabag'iston. Sindi Rafidi bir kun mescidga borib boraladi. Men ikkinchi kuni mescidga keldim. Babaylar o'tirishganlar, her birisi hemen menga qari kebek. Meni yotkishi kebek. Shundan so'ng kelib ketdim men de, shun bugungisi kun kelib, alhamdulillah shukr mescidga sizlar yurib turabsizlar. Молодец, молодец. Namazlar o'qib, öğle namazları, cuma namazları, şulay tepkihana. Elhamdülillah, elhamdülillah. Rahmet Rafik abisi. İsenlermisiz, bizde bugün konakta kimler tanıştırıp da gitseniz iyiydi. Biz Murmansk ülkesinden kirdik, biz bundan tuganlar, tüplerimiz biz Zimişe'den geldik. Maksus şunun için kildiniz konakka? Yok, konakka biz her yıl da kileriz, her yıl mescide kileriz, namazlar okuyabiliriz, cumalar okuyabiliriz. Siz özünüzün tamırlarınızın tirentin bilesiz deysiz indi. Ziminçe'de sizin bugünkü günde kimleriniz var? Ani biz tura, ani biz yaxşı, elhamdülillah şükür. Biz şunday büyük avalga, gururluk avalga büyük tilibіз бек яхшы гына яшәргә, яхшы гына күп кенә кешеләр килсен мәчеткә, ислам динен яхшы гына тартырга, күтәрергә, үскә күтәрергә. Шул тарихи авылныкы зур, биек. Шуның өчен без телибез дальше да күтәрергә, дальше да ислам динен монда күп кенә тартырга, үскә күтәрергә. Zor rahmet. Rahmet sizden de tilekler kitip kalabız. Zor çirkli avalı bilen bizden indi elimde ezilmeydir. Her vakitte da biz bir gadi beytsek de yarı çirkli bilen zemin çavalar, bir tuğan avıllar, şekiller, yaşaylar. Sizde indi biz tileklerinizi jitkiriz. Zemin çavalı biz devrinde bir İslam dini bizden merkezi bulgan. Allah'a şükür hazretler yaşayan, medreseler yaşayan, imamlar çıkan. Bizden de Ali babayımız, meşhumuz kilip, ilim alganlar, ilim hikmet öğrengenler. Benim de babam İşan Hazretinin müridi olup, Çirkli Avulu'nda 49. yıldan başlayıp 73. yıla kadar imam bulup yaşadı. Zimniçe Avulu'nun hürmetliyiz, Zimniçe Avulu'nun kaderliyiz, Zimniçe halkını yaratırız. Hem her vakit şunda gelip paylaşırga tırışırız. Bu Avulu'ga yakıt dileriz, selametlik dileriz, halk imanlı, dinli bulsun, meçhutlarga muhabbetli bulsun, ibadetke muhabbetli bulsun, hem de Allah'a günlerde imanda, İslam'da yaşayan dilep kalırız. Aleykümselam Hazret. Mübarek bulsun. Bayramlarımız. Selamun aleyküm. İldar Hacı biz sizni öz avılımızda görürge bek şadbız. Bugünkü maturu tantanalı istelikinde nindi tilekler, nindi niyetler bilen keldiniz? Bu yıllarga indi biz
40 ел. Ишан хәзрәт янына, монда, бу мәчеткә дә шулай беләбез. Күптәнгесен, бүгенге юбилей 30 ел. Монда нинди генә эшләребез шәһәребездә булса, biz аларны барысын калдырдык. Килдек монда күрешергә, Рушан хәзрәт белән күрешергә, җәмәгать белән, бабайлар белән, мондагылар белән барысында һәм зиярат кылырга, һәм кулак халкы белән күрешергә. Бу шатлыклы күрешүләр без үзебездә, әниләребез бу яклардан, Палука якларыннан, моннан Евлейкадан, Шынардан, бу безгә безнең малый родина дип әйтергә, кичкенә ватаныбыз. Әлхәмдүлилләһ шөкер, поэтому без килдек сезнең белән күрешергә. Әлхәмдүлилләһ да монда күп машина килгән, күп кешеләр килгән монда бу мероприятие. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Иншалла бергәләшеп хәзер намазлар белән, ибадәтләр белән, Кораннар белән укып, Аллаһка тәвәккәл кылабыз, мәрхүмнәрне искә төшерәбез, һәм саулык сәламәтлек сорыйбыз, кулат халкына. Кайгына тырсалар да, нинди генә урыннарда тырсалар да, семьяларга булсын бәхет, тынычлык, мөхәббәт семьяларда булсын. Урожайлар яхшы булсын бу елна, урожайның файдаларын күрергә Аллаһ насыйп итсен. Шул нәрсәләр белән иншалла бүген күрешербез. Мусульман кеше шулай яши, мусульман кешегә кирәк мир, тынычлык булсын, сугыш булмасын. Мусульман кешегә кирәк игенне утыртырга, помидорларын, кыярын үстерергә кирәк, безгә кирәк семьялар, ланнарны никахлаштырырга, балалар китәргә алырга, ланнарны кулга алырга кирәк, тәрбия бирергә үзләренә, халал ризык ашатып үстерергә, динебезне рәтергә һәм никахлаштырып калдырырга. Шулай яшәгәннәр безгә хәтле, без дә шулай яшибез, бездән соң да шулай ланнарыбыз яшәсәләр иде. Безгә никакой однополый, башка нәрсәләр, бызык нәрсәләр безгә кирәкми, ул юк безнең халкыбызда, милләтебездә, динебездә юк ул нәрсәләр. Поэтому без килдек шуның өчен. Аллаһ Тәгалә ничек безне яратты дөньяга үзенә кыл булып. Шул тәртип өчен килдек, что без дә кыл булып яшик. Бездән соң да бетмәсен, сүнмәсен, безнең дә балаларыбыз шул шайтан партиясына, хизб шайтан партиясына ияргәннәр булмасыннар дип, без монда бүген килгән. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Тәбриклибез сезне дә, барчагызны да. Зур рәхмәт хаҗи әңгәмәгез өчен, рәхим итегез, без шат бик күрергә сезне. 30 еллык тарихлы мәчетебез эчендә әллә ничек күңелгә рәхәт. Сезне Рушан хәзрәт Гафуров башлап җибәреп, барлык җыелган дин кардәшләребезне дә сәламләде. Изге Коръән аятлары белән җыелышны Рамис хәзрәт Әбитов башлады. Әбит ул да шушы авыл баласы, мәдрәсәбездә укып чыккан шәкертебез. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Менә крам не белән башлыйбыз. Аллаһ уста мәҗлесебезне Рамис хәзрәт дуа белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Районыбыз башлыгы Лилия Фуат кызы Богданова дин әһелләре белән тыгыз элемтәдә тора. Һәр вакыт бер-беребезне ишетеп, алда да яшик дип, ул җыелган кунакларга мөрәҗәгать итте һәм үз котлауларында җиткерде. Шулай ук мәчетебезне саклап, динебезне куәтләп яшәүдә олы өлеш керткән авылыбыз картларында рәхмәт хатлары белән бүләкләде. Хөрмәтле дин кардәшләр, зинчәннәр, мин сезне бүгенге бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәм. Илдар Шакирович исеменнән дә, бөтен депутатлар исеменнән дә, Илдар Шакирович киләлмәде. Сәлам сүзләрен сезгә ибәрде. Сезгә бик зур рәхмәт, шулай динне алып барган өчен. 30 ел ул әз түгел. Бер яктан уйлыйсың да, күп тә түгел. Ну, бу җирне без Зимничә җирен, Ишан бабай җире дип күтәрәбез инде, хуплыйбыз. Һәммәбез дә шунда киләбез, шатлыгыбыз булса да, кайгыбыз булса да, шул Ишан бабайның каберлегенә. Бу җир безгә бик изгеле җир. Һәммәбезгә шуның өчен бу мәчетнең юбилее бөтен районның бәйрәме дип можно атарга. Сезгә бик зур рәхмәт, артыгыздан шулай яшьләрне өндәп барганыгыз өчен, яшьләрне дингә тартканыгыз өчен. Бик зур рәхмәт сезгә безнең Сыбылдагы балаларга ярдәм кулы сузганыгыз өчен.
Бүгін де ярдәм итеп торасыз, посылкалар бересез, акчалар белән булышасыз. Һәммәгезгә дә бик зур рәхмәт. Минем сораулым бер генә, шул балалар исән сау-сәламәт кайтсыннар, бер дуагыздан да калдырмагыз. Һәрбер дуагызда дуа кылыгыз үзләренә. Ничек сау узаттык, шулай сау каршыларга Ходай Тәгалә насыйп итсен аларны үзгә. Һәммәгезгә дә телим исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, гаилә бәхете. Балаларыгыз, оныкларыгыз сезне гел шатландырып торсыннар, яхшыдан яхшы хәбәрләр китерсеннәр. Дөньяларга тизенә тынычлык итеп китсен инде Ходаем. Һәммәбезгә дә саулыкта, шатлыкта бергә яшәргә насыйп итсен. Бәйрәмгә килгәндә инде буш килмиләр, кичкенә генә булса да бүләкләр алып киләләр. Мин бүген рәхмәтемне белдереп, рәхмәт хатын бирер идем сезнең имамыгызга, Гафуров Рушан Мөхәммәтҗанович. Şöyle önce bir yıl hata. Rahmetliyiz beni zor. Yakşayız, Kur'an üniversiteleri yakşayız. Halikov Rafail Hüseyinoviç. Yazan çabız, azanlık şey ettiler. Rahmetliyiz zor. Sağlıkta, şartlıkta da şuna işlerken. Azizov Rasim Kasimoviç. Buhaltır. İşte şehitte maladi, rahmet, arkadaşım. Ulanlı İbergöz yerisin, Kuramdımında yerisin aramızda. Bayrut Yakub Yakoviç. Üyesinin komisyonun neşeli, ümere bu işlerde maladi, taksız tutalım para. Rahmetliyiz bizim. Уйшан гына карашы белән җыелган халыкка карап мөфтиебез Илдар Хаҗи ризалыгын белдергәндәй булды. Аның вәгазьләрен һәр чакта да җылылык белән үз итеп кабул иткәнгә күрәме, әллә инде дөньяны белән бәйләп һәр вакыт җиңел аңлата алганымы, бу юлы да аның чыгышын аеруча көттем. Һәм 30 минутка сузылган мөрәҗәгатен бер сулыш алгандай тыңладым. Ул да Хәзрәтебез Рушан Гафуровның эшен югары бәяләп, мәхәлләбез халкына да рәхмәтләр җиткерде. Чтобы им альхамдулилля, президентовская сау-саламатлик. Давлет, альхамдулилля, теперь все очищает, все на свои места, баса, альхамдулилля, шикир. Басарда, не сомневайтесь. Бетен халык, адам балалары. Яратырга, хөрмәт итәргә всех людей. Барысына хаклыкны дөресен җиткерергә. Без бәхетлеләр, альхамдулилля, шариатны таныйбыз, Аллаһтан таныйбыз. Танамаганнарына җиткерергә кирәк, аңлатырга кирәк, яхшылык белән, матурлык белән, без насилия. Ислам это призыв. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям да качан абысын динге кертергә тырышканда да аятлар килде, что синнән дәгъват җиткерү, миннән хидаят. То есть Аллаһ Тәгаләдән. Шуннан туганнарым, мүбәрәк булсын җыелышларыгыз, бәйрәмнәрегез. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, шул авыл бетмәсен, сүнмәсен. Самый главный шул теге авыр вакытларын үттек. Качан авыллар бәрелгән сөбелә, альхамдулилля, бүген кемгә все движение бар, альхамдулилля. Мүбәрәк булсын шул җыелышларыбыз, һәм сезне дә күрмичә туганнарым әтеп белеп булмайды. Беләйдек тә внутри, бүген кемгә убедились еще, альхамдулилля, шикер. Рушан хәзрәт достойно алып бара. Кайсы мәчләргә барасың да, мәчләрдә сөйли, вот забор ясадык, моны ясадык, моны буядык, тегене буядык, күп отчетларда хәзрәтләр. Моны эшләдек. Күпме җыма үткәрдек. Күпме кешеләндердек, күпме күмдек, күпме никах укыттык, исем куштык, шунда бер сүз юк. Ә мәчетнең вазифасы бит шул. Обряды производить, халыкка исем бирергә, никах укытырга, күмәргә, затырга, аның турында кирәк шул күбрәк. Забор, понятно, что буялыр, башка нәрсә булыр, но бүген забор, не главный забор. Поэтому Тегнап Рушан хәзрәт убедил, что хәзрәт достойно алып бара, заборын да белә, динне дә белә, тәртибен дә белә, и еще вазифаларын да үтә, кирәк тешкә, не так, несправедлив, әтеп тә куя торып басып күзеңә. Достойно. Поэтому бүген кемгә вот аны күрмичә, белмичә, сегодня, иншаллах, вот аны без тоже президиум ағзалары белән бергә киңәшербез. Иншаллах, медаль заслуги перед мусульман Брянской области, дырочка готовьте. Без аны привезем. Һәм сезнең дә җәмәгатегез монда белгән постоянно кергә кирәк, беләбез бит сезгә күпме поколение китте урыннары җәннәттә булсын абыларыбыз. Вот күбесе калмады, күп калмады инде абыларыбыз, которые күп тәңгеләр. Алла саулык бирсен сезгә барчагызга да. Һәм сезнең дә җәмәгатегез заслужил. Без дә Кабир хәзрәткә дә баргач күрдек, ничек алып бара. Альхамдулилля, шикер.
Масеевкадан да тоже юбилей 30 ел иде. Көрдік жамаатын. Поэтому ул жамаатка да сіздің де жамаатка біздің істімізден, иншалла, вот бір аратнадан, наверное, примерно келем. Иншалла, и біздер благодарственный хат сіздің жамаатыңызға. Мөхтәсибебез Фәйим хәзрәт тә үз теләкләрен бу көндә халыкка юнәлдерде. Киләчәктә әлеге мәчеттән 5 вакыт азан өзелмәвен һәм авылның юкка чыкмавын теләде. Бүген көндә әлхәмдүлилләh, мөхтәсибебез бар, мөхтәсибәтебез бар. Ибергәләп, гыйлемнәр алып, шул дини эшләребезне, шәригатебезне кануннарын таралтып, җәмәгатькә киләчәктә шундый мәҗлесләр, күп мәҗлесләр утырырга файда насип итсен. Сезгә рәхмәт. Бик олы рәхмәтләребезне бетерәбез. Кабуллардан булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ. Мәчеттән тыш Аллага шөкер бүгенге көндә мәдрәсәбездә эшләп килә. Әлеге уку йортының яңадан сулыш өрүчеләре Абдулхак хәзрәт һәм Зәйнәп ханым Тугышевлар булдылар. Алар укыткан шәкертләр бүген инде үзләре мөгаллим һәм мөгаллимәләр булып яңа буын тәрбиялиләр. Шундый остазларның берсе булган Исмаил хәзрәт Амиров та үз чыгышында бу хакта сөйләп китте. Авылыбызның зур бәйрәменә, яңа мәчетебезнең 30 еллык юбилеена килгән өчен зур рәхмәтләрне белдерәбез үзебезгә. Шунлы елларда да безнең авылда яшен булса да җомга намазлары укылды, гаеп бәйрәмнәре үткәрелде. Яңа Ришырында, Исә районында икенче булып авылыбызда яңа мәчет ачылды. Динебезгә сусаган авылдашларыбызга дини белем алырга мөмкинлекләр ачыла. Дингә булган ихтияҗны, иманыбызны камилләштерергә мәдрәсә кирәклеге ачыклана. Камил абый, Хамзин һәм Абдулхак абый Тугышевлар Уфага мөселманнарның җыелышыннан барып кайткач, авылда мәдрәсә ачуны, дини белемне таратуның беренче планга куялар. Бер группа хатын-кызлар, мөгаллимәбез Зәйнәп апа, Тугышева һәм Акил апа Хамзина белән мәчет минасында укуларны башлап җибәрәләр. Ул вакытта Юнусов Якуб бабай хәзрәт иде, ул мәчеттә укырга ризалыгын бирде. Аллаһның рәхмәтендә булсын, рухы шат булсын. Авылның дини оешмасының соравын игътибарга алып, авыл администрациясе элекеге мәчет бинасын безгә кайтарылды һәм шул бинада мәдрәсә ачырга карар кылынды. Мәдрәсә ачуны авылыбызның халкы, мөселман кардәшләр чын күңелдән хуплап, үзләренең якыннан турып ярдәм итүләрен белдерделәр. Бу эшне Абдулхак хәзрәткә тапшырдылар. Бина иске, яңадан аякка бастыруда бик күп средства кирәклеген белем алучылар яңа мәдрәсә бинасын яңартуга күп көч куйдылар. Чит җирдә яшәүче мөселман кардәшләр дә акча, төзелеш материаллары белән ярдәм иттеләр. Самар өлкәсеннән Ринат Ягудин, Үмәр Амиров, Усман Амиров, Иске Кутлаткадан Өчиләр поселогында торучы Ягазимицадан туып үскән Рәис Бахтияров та зур өлеш керттеләр. Рәис Тимур Булатов җитәкләгән көтүчеләр бригадасы һәм Наил Үзбековның җылылык кертү бригадасы да күләмле эш башкардылар. Мәчет картлары үз акчаларына газ мичи сатып алдылар. Авыл хакимияте, кооператив җитәкчеләре,
mektep direksiyası, Müslümanlar cemiyeti de yardım kolu suzdular. Meşitning imamı Yakup Hazret Yunus da zor buluşluk gösterdi. Rahimjan Mahmud ulu Salihov Meşke'den bu yollar Maturzur Kabuz Palaz Jiberdi. Valinski şehrinden yaşamışı yaktaşımız Abduraki Bahtiyarov kıymetli palaslar bile gitti. Ağul halkı binanı yalartıda 15 gün tüylevsiz işlediler. Kadın kızlar Nurcihan Abitova, Fevziye İbrahimova, Hatice Fazılova, Ravili Azizova, Ravza Bahtiyarova hem başkalar bölmelerini şihtlatkanlar, yuvanlar hem cihazlaganlar. Erasime Kadirmetova barcha işçilerini iş aş bilen temin edip durgan. Binanın nur bürkütüp turgan haline kirtüde Abdülhak Tuguşev, Zekeriya Hüseyinov, Muharrem Valetov hem başkalar tünü günü materyaller izlep şu işini uyuşturdular ve katlaştılar. Yaktaşlarımız taşılığı neticesinde düzülüş bitkeç medrese binası 1997 yılının oktyabr ayında resmi açıldı. Мәчетебез тарихы гаять бай. Аның беренче кирпич куелганын, кем һәм кайдан мал табылганын да, бүгенге көндә ничек яшәеше турында да Рушан хәзрәт үзе сүз алып барды. Мәчетебезгә беренче фундамент салына. Ул вакытта муллабыз була Якуб хәзрәт Юнусов, Азанчыбыз Бактияров Ибрахим бабай була, яшәвәзәне дисе. Көзгә инде шулай фундаментны салып куялар. Карар geçten соң 8 майда 92 елны Мәчетебезнең стеналарын салырга тотыналар. Аны инде яллыйлар кулапкадан эш кешене Бахтияр Шамил Хабибуллович, ул мәрхүм инде Давидов Мәхмүд Әхмәтович, ул сау, Алла сау исәнлек бирсен. Алтынбаев Тахир, ул тоже мәрхүм инде. Ул вакытта инде шул акча 70 меңгә яллыган булганнар. Бик яхшы иттеләр, эшләгәннәр. Ул вакытта да инде авылыбыз һәммәсе дә ярдәм иттеләр, булыштылар. Халыдан килгәннәре Köpmeye bütünüstü, şunda indi o vakitte Yumanlı Abdül Halim Seyfullah direktör şkolu niyemizde, sapkızımızdakiydi, kalkızımızdakiydi. O vakitte da indi rahmet üzerine vata teknik anıbırda kaldırmadı. Kumgağmanda üzgâni maşinalarını, eskavatörlarını bütünüstü niye verip durdu, rahmet üzerine. Anadolu olup niyene rahmetimizni bildiremiz. Şulay babaylarımız Halikota Hüseyin Eze, Bahtiyarov, Münir Eze, Bahtiyarov, Abdülhafat Eze, Tatlı ve Reşit Eze, onlar indi Şatram Şerkili'ye vardılar. Şerkili'de indi Cuma Uza, akşalarını kudem tapşaralarıydı bizge. Rahmet üzerine vat Şerkililer Viktor'ca o vakta küp padişah ettiler. Yani de padişah ettirdiler rahmet üzerine. Sonra benim ettiğim Muhammed Baba anın yanında tavan kimdir vardı unuttum idi. Ullan'da iki tane baralar, Ullan'da Ullan meşriklerinden şulay yerden niye gileler. Akşada birader indi kitaplarda o vakitte tapşaralar, büyük rahmet, büyük padişah ettiler o vakitte. O vakitte nide meşrit düzegende bu kişilerin vata uzun halkı edip, aşatalarından da uçurtulab, üzerine aşatıp, işerip, hürmet edip, onlar da büyük yakşı da burası üstüne işliler. Alarga da indi o halkımız buluşup durma, rahmet üzerine bildiririz indi. 16 sentyabrda meşritke manarasın kütürüge sızırından kıran kile. Anda indi şu kıran kütürgende indi, onda ola Rafik Eser'de anın kabasında turda şu ayında da istaptılar yollar da. Ondan sonra Abitov Ravileze, ilk Halika Şekimeze şu nilerine ustanav edittiler. O vakitte yine madarane yemeğe. Kolay yok. 93 yılını 20 Mart'ta Yanı Meşritebizde Ramazan gayeti kıldı. O vakitte bütün mikrofonlar ustanav editkenler indi. Şundan indi gayet. Şundan verili indi avulumuzda bir tapkırda azan kalgana yok. Her gün azan tavaşı iştiriptir Allah'a şükür. Namazlarımızda çakırıp durarlar azançalarımız rahmet üzerine. Ofisiyelni 27. yönde 93 yılını bu yine açıldı indi meşridimiz. Bir köp kişi kilgendi. O vakitte Ulyan'dan da kilgendi pristav ettiler indi. Bir o vakitte Şerkili'den padişah ettiler. İki karuz bilengine kilgendiler o vakitte. Avulumuz halkı köp kişi kilgendi. Şul niye biz meşridimiz 1.976.000'lik düşken raskolları rahmet üzerine vasıl neler bilen yasaganlar egenler
Hazretlerimiz de, babaylarımız da, avuldaşlar, rayondaşlarımız da ulan da hemmesi padircayettir, rahmet üzerine bildiremiz. O vakitte Yakup Hazret Mulla idi. Şunlar o vakitlerde Fatiha Payı'nın meşritinde okuyurlar, satıp algan yaşında babaylarımız cemalarını, ilan okuyorlar, namazlarını okuyorlar. 93 yılından sonra aşkaçtan sonra indi. Bu meşritte indi, bütün mirafiyetler uzunla başladı indi. Yakup Hazret 9. yılda ki işli, Malay yılgeçten sonra indi, fevralda indi, Mart'ta indi. Tuğuş Abdülhak Hacı indi, İmam Şeyh vazifasına alıp bara. 98. yıldan 12. yılda ki 15 yıl Abdülhak Hacı alıp bara, üzerine sur vazifasına aldığı. Ondan sonra İbrahim Necip Hazret Abdülhak Hacı yılgeçten 12. yıldan 16. yılda ki alıp bara sur vazifalarını, 16. yıldan indi ol vazifalarını, bina yüklendiler sur dine alıp bara inşallah. Şu vakitte azançılarımız bizden Bahtiyarov İbrahim, Bahtiyarov Sabir, Bahtiyarov Ahad babaylar Allah meşrit başlangıçtan sonra işlerlerinde. Ondan sonra aslında evinde en köp işlerdi. Abid Haliyye vatamında bize Sami'nin kalpte oğlumuzda, babaylarımızdan rahmet ata oğlap geldi bize. Rahmet üzerine 15 yıl azançılık vazifasını alıp vardı bize. Allah rahmetlerimizni bildiririz, esenlikte, sağlıkta yaşarga bizine, şu balalarının, kardeşlerinin görüp yaşarga nasip etsin. Rahmet var, kilde hizmet etti bizine, Allah rahmetlerimizni bildiririz. Ondan sonra indi Bahtiyar Kaşav, şu İbrahim babayının malayı, 9 yıl tozu alıp vardı şu vazifanı, rahmet üzerine, Allah rahmetlerimizni bildiririz. Ondan sonra indi alıp bara Halik ve Rafail'e gördünüz. Ettiğinde bir gramda, bir günde kalmadı azan etmiş oğlumuzda Allah'a şükür, oğlumuzga bereket eder, şunurga göreminimi, rahmet üzerine vata kayda kisteler de anın zamları var, o da talibet yapı geze, Asarif Nariman, Allah söyleşerler, birisini niteler. Asansız bir de kalmaya meşhedimiz Allah'a şükür. Hazırgi vaqtda tinchlikni titratib Ukraina yerinde olib borilgan maxsus harbiy operatsiyada qatnashuvchi ir-otlarimizga duolar qilinib, sog'liq so'rov o'zi bir ulush edi. Ammo shu yerda sayohat qilib, onda botirliklarin ko'rsatgan yigitlarimiz yonina borib duolar qiluvchi Sayrxon Hazratga da uli rahmatlar o'qilib, muftiyimiz Eldar Haji qo'lidan dinimizni o'stirishga uli ulush kirituvi uchun medal topshirildi. U da o'z so'zlarini aytib ketdi. Вышел с призывом группаларга, мухтасипларга, хутларга, кимдер барырлар призыв. Анда службара бит, передовой говорага. Андан Сайырхан Абдулович, андан Фанис Хазрят, андан Фарид, кем всех назвал? Да, Дуртер. Отозвались, барабыз dediler. И киттелер. Добровольцами. Честно говоря, дуалар кылып киттик. Сразу кат намазлар, дуалар кылып сразу исен сапайтсы надо, потому что без билдик, что барлардың передовой. Поэтому тугандар шундай нәрсе. Поэтому Сайырхан Абдулович заслуженными сиңа, Сайырхан Хазрят. Да, поздравляем, заодно был на высшее образование, бетерди, исламский университет бетерди Хазрят. Поэтому мы сізді табриклейм да, и вот шул медальны сізге берем. Действительно, сіз героический поступок işlediniz. Allah razı olsun. Görüşüge продяшина, görüşkenimiz de Allah sağlık versin. Поэтому Сайырхан Абдулович заслуженно. Шул нәрсәне, да, тетер, пожалуйста, да. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Шул вакытта тәбир кул чабуюк, Аллах Экбер, Аллах Экбер, Sizin diyorlar rızıklarına biz bizimizin burasına ücret kattık cemaat. Eldar Hacı'ga bir rahmet, bir yaxşı organizavat etti. Bizning standartlar, bizning ko'chaqlar, bolalar iyi vermiyorlar. Siz bizga kislavut diler. Gitmeniz endi. Samoylarning Hazret, Urusi, Tatari, Hristiyanı, bütünüsü, kullarını ko'tarib bizni deva qiladilar, ortimizga bosib namoz o'qiydilar. Bog' yedin, aytalar mi? На войне и падаешь в самолет, атеистlar yok diye cemaat. Taşalırga bizim için bu zor bayram. Zemin şahında din bir kaşanda bitmegen, dinni vermegenler, din yuvalmagan bizde, hizbalarda, dinlerde, kaşı bukanlar namazını bütün vakitte. 90'lı yıllarda indi. Birinci basmanın çıkaştan meşit yasaganlar. Bu meşitte bin Oldaş dedim indi. Bu meşitte yasaganda zor niyette gelişi kurslar etkenşler. Dahnaveriyim ben yasaldı bu meşit. Bütün halay, bütün Avul halkı bilen tırışıktı, nesle bulduranlar bir şey seçtiler.
шул мәчетне төзегәчтән мәчет безнең булды вакуум калган иде, информационный вакуум калган иде. Бер нинди дә пропаганда юк, ни шул мәчет аркасында безнең ватхалы шул дингә ябырылды, дингә мәдрәсә ачылды, вот рәхмәт инде шул мәрхүм Абулхак хаҗига, Зәйнәп апага, вот буш калмады безнең авылда дин, буш калмады, авылда калмады, информационный вакуум булмады. И шуннан безнең авылда әйтергә кирәк, дус торабыз, дус яшибез, бүгенге көндә дә бүтән эшләрне мәчет ашы, мәчеттән рәхмәт, әтмәме теге акча эше генә ди. Вот субботниклар һәр ел дирәтник аудырабыз. Ничә мәртәбә дирәтләрне субботниклар сала, бит авыл буенда субботниклар сала. Вот елда былтыр гына, например, вот Шан хәзрәт булай гына әйтеп узды инде. Вот биткән иде памятникның такталарының язулары биткән иде, булай язган иде. Аны соралдык та, мәчет акча выделить итте, барып гравировать итеп ясап куйды. Быел да пожарный машина сәҗрәттәбез инде, авыл белән. Пожарный депоның крышасы биткән иде. Нефтяникларда бер төрле материал акча бирделәр. Калган акчага һәм җитмәгәннәрне бирде, мәчет бирде, мәчет рәхмәт. Санашты инде, фермербез, күмәк бүтән эшләргә тырышабыз. Шуның өчен рәхмәт. Башта Якуб хәзрәт вакытында ачылды, аны күтәреп алып китте Абулхак хаҗи, аны Нәҗип хәзрәт, эшләрне нәрсә эшләгәннәрне әйтмим, эшләр бүленгән Алла кушса, и Баташин хәзрәт тә яхшы гына шул эстафетаны алып китте. Ишләр бер кашанда дин бетмәсен, мәктәп бетә, детсад бетте, не бетте, мәчет булганда авыл бетмәс, дин бетмәс, дин беткәч вера бар, нәрсә ушаларга кеше нәрсә стремить итәргә кирәк. Безнең бар стремлениебез, рәхмәт үзегезгә килгән өчен, киләчәктә шулай бер ислам дине безнең авылда бетмәсен. Muhterem cemaat, Zeyniçe Cili İşan Babay bizning avul üçün, xususan bizning aile üçün bik de mühim bo'lgan zat, mühim bo'lgan ayber. Benim özümün babam Süleymanov Şakir Babay İşan Hazretning müridi bo'lib, İşan Hazretga darsga yurib, İşan Hazret karşısında ders alıp, İşan Hazretning sözleri nerede pokoleniya bo'yicha bizga tabliğ etildi. Ani söyledi, babay çıkıptı, İşan Hazret karşında Kur'an okudu. İşan Hazret etti, savatıma karatadı, aşınsı sargızdı. Ben aşın sözü bulgan. Hem de en yürgen vakitte de sundağımdan deyilomda bir kışlığı çıkardı. Ben şu kışlığı içinde İşan Hazret'nin çapan kisegi, İşan Hazret'nin tun kisegi, İşan Hazret'nin kefin kisegi saklap kalıngan. Ben ürgeçti, şuna yanıma koyarsın deyip, ayrıca İşan Babay, Zeyniçe avalı, Zeyniçe kıriyası bizden üçün ayarın uğruna bulup durar. Devrinde İslam merkezi bulup, ümit etəbiz inşallah gelecekte de medresede açılır, elhamdülillah, şirketlerimiz var, okutuşlarımız var. Şu Polat Kıcıkları, Zeyniçecileri İslam merkezine evrilip, İslam dini kuvvetlenip, güçlenip, barabızını da imanlı dinle itip, Allah'ın rahmetine, rizalığına, her iki dünyanın bәхет сәдәтләренә ирешүенә bir sebep olsun. Ekranda Овыл Мәдәният сарайы йорты җитәкчесе Фирүзә Алижан кызы Алимова тарих булып сакланган мәрхүм авылдашыбыз Расим Абыбакиевның төшергән видеоларын күрсәтте. Әйтергә кирәк, истәлек булып калган тасмаларда күп авылдашларыбыз инде мәңгелеккә китеп бардылар. Барлык әрвахларга да дугалар кылынып, мәҗлеснең икенче өлеше авыл мәдрәсәсендә дәвам итте. Шыгрым итеп дин кардәшләребез белән тулган әлеге бинада авылыбыз хуҗабикәләре, ашсу осталары, мөгаллимә Рушания Сәйид кызы Амирова, Наиля Абдулхак кызы Насырова, Рушания Абдулла кызы Алимова, Фәвзия Дамир кызы Азизова, Зөлфия ханым Насырова каршыладылар. Мәчет картлары, мәдрәсә шәкертләре укып чыккан 41 ясинны багышлар өчен сүзне Рамис хәзрәткә бирделәр. Изге Корбан айында чалынган Корбан мәҗлесе дә тәкбир әйтүдән башланды.
عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير الخلق الله الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Ашсу табыны артында да бәғәссіз булмады. Илдар Хажи бу юлы да жиылган кунакларга әйтер сүзен тапты. Elhamdülillah bu medrese İşan Hazretinin de bütün derece işleri de İşan Hazretinin çınlığın bilirgiz kilese biligiz. İşte İşan Hazretini işitseniz kaya bar değil. Biligiz. Eğer de ul İşan Hazret şakirtler okutsa это настоящий Hazret, настоящий İşan Hazret. Bizdeki Habibullah Hazretov Murşid-i Kamil. Anaga getirdiler halifattan çalmasını da çapanını da getirdiler. Hem ukazın da şahadat namazını da getirdiler. Поэтому etkim kilinirse İşan Hazretleri biz yaratabız, duadan kaldırmayız, bilemiz. Şu ul da kilgende, mında kaçanlara getirgende şu ukaz şahadat namadatların namada çapanın çalmasını da şu getirgeç mında imamlarını ciyalar. Cigız diyor imamlarını. İmamlarını ciyalar da bunlar apisani bunca anı karaganlar bizim kadar hak haçta kürgen bulganlar mı niçin bilgen ol kişini. Niçin bilgen biz bilmeyiz. Karıla kilgenler de karılar apisani bunda 40 mulla ciyilgan. Примерно yok. Apisani bunca yok. Sırlar taykim bu imamlar var mı? Yok. Indi bunda bütün elite mullalar mında. Biz şimdilerden bulmayık. Mında betenesi mında mullalar mında boşu yok. Bunların da sırrı. Okugan kişinin dışında dereceli kişi znani bulu var. Okugan kişi olsa yok mu da kimse yok mu? Bu aranda bir Hansavarov anda Habibullah var. Şakirtler okutup duranda. Mümkün mü diyanı körüge? O mında kitirerler, kile mında, kürelerde mında. Assalamu aleykum diye banarga tapşıralar. Halk karşında. Ben nerset kim kili, что настоящий Ишан Хазрет шакиртлер укыткан. Запомните bir нәрсені. Настоящий Ишан Хазрет шакирт. İkinci нәрсе biz şimdilerden bulmayık, которые оторвались. И biz крутойлар değil, biz şimdi elite değil bulmayık. İmamlarıma ben обращаюсь. Скромный bulmayık, unutulmayık. Bir gün Allah Teala karşına basabız, alıp giderler, kabirge koyarlar. Biz de şimdi yok, еще будем отвечать за людей, за джамаат. Поэтому шел нәрсені мен напоминаю. Но мен к чему все кетерем, что любой день, телевизор бегін бітін хачларына барыңыз да көресіз хач. Көрдіңіз анда миллионап, 6 миллионов, 7 миллионов хач қылар кішілер. Океан дұрыс бет, море, океан. Океанларының бет, любой океанның бет inişi var, çişmesi var. Kayasın çişmesi, davay barı geldi. Океан, море, реки, kaya barabız, kaya çişmesi. Çişmeleri tuğanların bulan medrese. Kileçegimiz avulniki, aileniki, bu avulniki, dinimizin kileçegi medrese şakirt. Tuğanlarım. Поэтому nizire alimler etkenler. Kur'an-ı Kerim'ne nasip et, dua kılganlar. Ya Rabbim okuçulardan, okutuculardan nasip et. Allah'ını yaratıcılardan, Allah'a yardımcı peşinden kılma deyip dua kılganlar. Поэтому sözümüzün şu kategori turunu anlatmayın, tuğanlarım okutu. Hem üzügiz, hatınlarınız, lanlarınız, noklarınızını keteriniz mında okuturga. Öğrenip kalsınlar. Потому что baya söyleyen problemler, которые bizim millet halkımızda var, Allah'ını bitirege bola только ilim alıp, akıl var,
Akılga ilim kirek. Prava söyledim bit. Niçin biz yolda trasa kaya barga katuktarga biz anlayız bit. Bu da nerselerimize dünyada yaşar için ilim alırga kirek. Поэтому туганlarım jellemiçe birigiz lanlarınızını ukırga başka tüşkede. Min mında sizge misal için gına söyleyeyim. Misal. Пример. Только для примера. O mında oturgan hazretler etmeyin. Dua kılıp durabız. Yanımda o ulum. 6 yaştan birdim medresege. Yaranisi mini süge rışaydı. Nersesin vanı детство лишил. 14 yaşından İstanbul'a itip kaldırıp kaçtım. Pandemi vaktinde getirdim mında derslerini, şkolunu bitirge. Запретler bulganda şu ata şkollarını bitirdik anda средний alıp. 2 yıl hazır Kayır'da. 2 yıl Kayır'da Arap dilini izучил. Alas Askara'nda var. 1000 yıllık üniversitet şunda okuy. Meni nerseye söyleyeyim tuganlarım. Neужели men geberdim? Siz atalar bilesiniz mi? Babanın itesi mi kafir Afrika'da? Но на пути Аллаха ничего не жалко. Yanımızda birimiz hazır ok. Təhretimiz var, uspeyt bir toka şahadat etmedirge. Поэтому in nerselerinizni, bağlarınızını, особенно yigitlerinizni birigiz ukurgaranıp kaçsınlar. Ol bala yugatmasa etiniçik televizorda reklamda teler bit. Беспроигрышны dünyada ahirette tuganlarım. Поэтому jellemegiz birigiz na puti fisabilillah özünüzдің. Eğer de malayınız bir bulsa, min уже biz indi состоялись. Yaşlarga abışında sözler etem. Açulanmağız appalar, benim bu zakonum tegel. Kur'an-ı Kerim'deki ol sunna Prorok sallallahu aleyhi ve sellem alığız ikincisi mından 5 anardan pусть bulsun 5 bala. İkincisinden 5 bala yigit bulsunlar. Пусть воины. А то анда вот улым сугышта мәрхум булды. Мәтәмә почему апа у вас там один, а что у вас больше? Емшак инде, конечно, анарган святасы инде. Шындай заман туда-сюда. Поэтому туганнарым егет ул була воин, сугышада. Погибает-то, тірлі хал була, поэтому күбірек нужно рожать егетлеріні, воспитывать воинами, апалар, хатынлар, сіз үстірігіз воинами, не те, которые бичарамында шлай, қачып тұра хатының юбкасы артында шлай, а воинов үстірігіз. И аларға білігіз, күбірек болсындар аларны, ла үстірігіз. Поэтому жәлләмәгіз на пути Аллах, иншалла. Поэтому туганнарым, жинышларыбыз мүбәрәк болсын, шул мәдрәсенең хакын білігіз. Чишмә дини біздікі бұл. Үзігізні, ланнарығызны, балаларығызны шул юл белән бәләгіз. Это беспроигрышны. Дөньяда да, ахирет каршында да, башларығызда... Как называется по-русски? Корона. Корона болыр башығызда. Алимнарыны үстірсәгіз ланнарығызны. Поэтому туганнарым, bu bir günlük dünya, kile de kite, aşlarınız temli bolsun, жиылсарыңыз mübarek bolsun, мен sizге табыркат. Пример için ne berdim, что на пути Аллаха надо не жалеть ничего. Мәҗлис азагында җыелган дин кардәшләренә рәхмәт укып, Рушан хәзрәт дугалар кылды һәм барча кунакны да әйлә намазы укырга мәчеткә чакырды. Без исә шуның белән кунаклар белән хушлашып, хәерле юллар теләдек. Туган авылым Яңа Зимница авылыннан бүген күңелем ташып, күңелем тулып кайта. Рушан хәзрәткә дә кунак итеп чакырганы өчен олы рәхмәтләр белдереп, барлык авылдашларыма да исәнлек, саулык теләп калам. Ә инде авылыбыз үзәгендә урнашкан 30 еллык булган тарихи мәчетебез киләчәктә дә һәр вакыт милләттәшләребезне, дин кардәшләребезне берләштереп торучы изге Аллаһ йорты булып мәңгелеккә калсын иде.